Башкортстан дәүләт концертлар залы. Бүген биргә иртәдән халык агыла. Республиканың беренче президенты Мортаза Рәхимовны соңгы юлга озаталар. Монда ул яратып тыңлаган Курай моңы яңгырый. Хушлашу мәрәсиме рәсми рәвештә 12-гә билгеләнгән иде. Башкортстанлылар 9-дан ук чәчәкләр китерә башлады. Алар арасында төрле милләт вәкилләре, төрле һөнәр ияләре, җитәкчеләр, аксакаллар бар. Һәрберсе өчен Мортаза Рәхимов дәвер кешесе. 90-нчы елларда үзгәртеп кору юлларында ул республиканы җитәкли һәм үзенең бөтен тормышын Башкортстан үсеше өчен хезмәт итүгә багышлый. Масштабная личность, гражданин и человек. Күп кырлы шәхес, гражданин һәм кеше, җитәкче һәм лидер. Ул бөтен тормышын Башкортстан халкына хезмәт итүгә багышлады. Ил өчен катлаулы чорда ул Башкортстанның бүгенге үсеше өчен нигез булырлык зур эшләр башында торган кеше. Для сегодняшнего динамичного развития Башкортостана. Башкортстанның беренче президенты Мортаза Рәхимов дәрәҗәле шәхес булса да, күңеле белән гади кешедәй үз чыгышында республика башлыгы Ради Хабиров һәм рәхмәт сүзләрен әйтә. Я хочу сегодня низко поклониться Муртазе Губайдуловичу. Мин бүген Мортаза Губайдуловичка баш ие, безнең республиканы Россиянең бөтенлеген саклаган өчен, Башкортстанны илнең абруйлы төбәге дәрәҗәсенә күтәргән өчен, ныклы икътисад, кешеләрне кайгыртуы, туган телебез, мәдәниятебезне саклаган өчен рәхмәт әйтәсем килә. Башкортстандагы һәр гаиләнең Мортаза Рәхимов белән бәйле үз тарихы бар. Һәрберсе аның турында истәлекләрне саклый. Татарстан белән Башкортстан тугандаш республикалар илнең яңа тарихында үсеш юлын иң куеп үтәләр. Мортаза Рәхимов белән хушлашырга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Минтимер Шәймиев шәхсән килделәр һәм мәрхүмнең туганнарының кайгысын уртаклашалар. Муртаза Губайдулович был для нас очень близким человеком и, конечно же, это огромные потери не только для Башкортостана, Татарстана, в целом для нашей всей России. Муртаза Губайдулович и Минтимер Шарипович всегда были очень близки, дружили, и это послужило нашим тесным экономическим контактам, контактам в творческих наших проектах. И, конечно же, Муртаза Губайдулович часто бывал в нашей республике, принимал активное участие в крупных культурных, политических мероприятиях. И, конечно же, Муртаза Губайдулович, он был примером, он отдал все силы, знания для развития республики, для развития своего народа во благо нашей большой России. Ауыр туфрагы жеңіл болсын, мәңгілік йокысы тыныш болсын, урны ұжмақтың түрінде болсын. Ең изге тіләкләр. Біз эшләдек, дөресен әйткәндә, ұзақ еллар бергә. Долгие годы мы работали с ним параллельно, и соревновались, и ревновали, не спорили, но общий язык находили, хотя с ним и со мной находить общий язык непросто бывало. Мы братские народы с вами, значит, но нам удавалось находить общий язык и достичь успехов. Наш вклад в развитие Российской Федерации, и пусть это будет и в политическом плане, и пусть будет в чисто хозяйственных делах, она удавалась. Мортаза Рәхимовка ярдәме, киңәшләре өчен укучылары, замандашлары рәхмәт сүзләрен әйтә. Киләчәктә аның башлангычларын дәвам итәргә сүз бирәләр. Мөхтәрәм Луиза ханым, Муртаза Губайдуловичның туганнары, якыннары, дорогие соотечественники, братья и сестры. Мортаза Губайдулович ул икътисадка, яшәү сыйфатына гына түгел, Россиянең үзәгендә урнашкан Башкортстанда милләтара татулыкка да зур игътибар бирде. Мортаза Рәхимов белән хушлашырга бүген ил президенты Владимир Путин да килде. Ул чәчәкләр салды һәм аның янында тын гына басып торды. Башкортстанның беренче президенты белән хушлашырга килүчеләр меңнәр белән исәпләнә. Аларның һәрберсенең Мортаза Рәхимов белән бәйле истәлекләре бар. Аерым эш гамәлләре өчен рәхмәт әйтәләр. Уфабызда иң матур биналарның берсе безнең Уфа Нур татар дәүләт театры. Менә ул татар халкына бүләк итте шушы бинаны, шушы театрны. Рәхмәтле без бөтен театр коллективы исеменнән, барлык татар халкы исеменнән бүген мин аңа нык зур рәхмәт әйтәм һәм аның алдында баш иеридем. Яшьләр театрын ягынан тулыһынча төзү һәм зур реконструкция талап итте. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры. Булар барыгы әлбәттә республика исәбеннән булды. Башкортстанның беренче президентын Уфада мөселман зиратында җирләделәр.
Фәрүзә Мәҗитова, Рүзил Имамов, Яңа Гасыр каналы.